Эх, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Эх, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Сәлам, дуслар! Сәлам, сәлам! Эфирда иң текә яшьләр тукталышы. Һәм иң текә тапшыруга тиң булган текә Чулпан. Һәм кабатланмас Руслан. Һәм без... А, тукта, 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 Руслан. Әйдә башлар алдыннан минем сиңа бик мөһим бер әйбер әйтәсем килә иде. Син, Ә, беләсеңме, Руслан? Чулпан, хәзер тагын бүген нинди бәйрәм икәнен беләсеңме дигән сорауны миңа биреп, мин аны белмәгәнне белеп, э, тамашачылар каршында мине уңайсыз хәлдә калдырасың киләме инде тагын, ә? Тапшыру саен шулай. Руслан, дөресен әйткәндә, мин э, дусларга әле ярый минем шундый яхшы дустым бар дип, аларга матур көннәргә телисем килгән иде. Ә син минем турыда шундый фикердә икәнсең. Э, Ай-яй-яй, шул- Руслан. Ләкин син миңа бик яхшы бер идея бирдең. Ярый. Дуслар, э, без тапшыруны башлыйбыз. Эфирда яшьләр тукталышы. Киттек. Я, Чулпан, нинди сәер идеяга илһамландырдым инде мин сине? Ә, менә син бәйрәмнәр дидең инде. Угу. Бүген тагын ниндидер бәйрәммени инде? Юк инде, Руслан, бүген бернинди бәйрәм юк. Әлегә юк иде. Ә менә хәзер булачак. Син нәрсә хәзер буш көндә бәйрәм уйлап чыгарга исәплисеңме әллә? Ә син акыллы, Руслан, нәкъ шулай. О, Чулпан, алай булмый бит инде. Теләсә кайсы көнне ниндидер көн дип билгеләп бәйрәм ясарга ярамый. Мин сиңа хәзер киресен дәлилләячәкмен. Ләкин аның өчен сиңа киләсе видеоязманы бик игътибарлап карарга кирәк. Килештекме? Килештек. Карыйбыз. Мин кечкенә булганда журналист булырга хыяллана идем, ләкин кая барырга, кемгә мөрәҗәгать итергә белмәдем. Ә бүгенге балаларның мөмкинлекләре зурайганнан зурая бара. Мәсәлән, бүген Шаян ТВ каналы алып баручылар һәм хәбәрчеләр роленә кастинг үткәрә. Яшь журналист булырга теләүчеләрдән бер ай эчендә йөздән артык гариза килгән. Бүген Шаян ТВ каналының иң тәҗрибәле алып баручылары да бит кайчандыр шундый кастинг үткән. Үзем дә кастинг аша үттем мин 11 яшемдә. Мин аны хәтерләмим берничек тә. Э, мәктәптә укыганда чакырдылар Тамчы тапшыруының кастингына, менә кастинг үтеп, э, Тамчы тапшыруын алып барырга, алып э, бара башладым һәм шуннан үсә үсә инде күбрәк зуррак тапшырулар, зуррак проектлар алып бардым. Менә шуның өчен Яшь ТНВ каналына да, Яңа гасыр каналына да, Шаян ТВ каналына да зур рәхмәтлемен. Рәхим итегез, без сезне көтәбез. Сәлам, сәлам, дуслар! Сәлам, сәлам! Сәлам! Таныш булыйк, мин Азалия. Миңа 14 яшь, мин Шаян ТВнда беренче тапкыр, әз генә дулкынланам. Менә шулай күңелле, дусларча мөхиттә кастинг башланып та китте. Студиядә беренче катнашучы үзең белән таныштырырга һәм жюриларга үзеңнең осталыгыңны күрсәтергә. Тиз әйткечләр, шигырь яисә проза һәм хәтта җырлар Катнашучылар шаккатыра белә бугай. Провокацион сораулардан да курыкмый. Кем Шаян ТВ каналында иң яхшы алып баручы? Иван абый сез. Катнашучыларның һәрберсе ни өчен монда килгәнен белә, хәтта алып барырга теләгән тапшыруларны да инде сайлаганнар. Арада иң кечкенәсе Хәким Шыңгараев, аңа 11 яшь, Шаян ТВда кичке әкиятләр тапшыруын алып барасы килә ди. Нервы мои, нервы мои. Менә бу эш белән мин үземнең халкыма э, булышырга мөмкин. Бәлки алар менә бу Шаян ТВны карагачтын, бәлки алар татар телен өйрәнәшесе килердер. Син татар телен үзеңчә ничек беләсең? Яхшы, безнең өйдә шундый кагыйдә бар. Аны әти уйлап чыгарган инде. Без өйдә берәр русча сүз әйтсәк, ул э, 30 тапкыр приседание эшләргә куша. Менә шундый милли җанлы, зур максатлы алар. Ә бу Руслан Әхмәтшин, пародиялар остасы. Карап карагыз әле, кем булып сөйләгәнен танырсыз микән? Ник, Саламат, алай булмый бит инде. Хәзер миңа да юк, сиңа да юк, сиңа да юк, миңа да юк. Мин сине Уфага эшкә урнаштырып алып бармакчы. Ну, ду, әйдә, рискілеп, шулай итеп инде Салават абый белән Нәфкать абый үзләре мотоциклга утырганнар. Сез дә телевидение турында хыялланасыз икән, кастингка рәхим итегез. Иң сәләтлеләрне икенче турга чакырабыз. Руслан, мин сиңа булган видеоязманы бик игътибарлап карарга кушкан идем. Э, син нәрсәләрне күрдең инде анда? Шаян ТВ Шаян ТВ каналы балалар өчен кастинг оештырган. Ә, Балалар гына түгел, Руслан, ә сәләтле балалар. Һәм беләсеңме, бу нәрсә турында сөйли? Шаян ТВда үзгәрешләр көтелә. Әйе, Руслан, менә без синең белән монда иң зурлары. Ә сәләтле балалар гел килеп тора. Бүген без синең белән эфирда яшәр тукталышы дибез, ә иртәгә нәрсә булачагын бер кеше дә белми. Чулпан, бу бит инде гадәти хәл. Кемдер килә, кемдер китә. Шуңа күрә, Руслан, безгә икебезнең шәхси көнебезне булдырырга кирәк. Ну, менә бүген бәйрәмнәр юк, шуңа күрә әйдә безнең көн булсын. Син Чулпан һәм Руслан көнен оештырып димәкче буласыңмы? Әйе. Мин сиңа барысын да видеоязмасын аңлатырмын. Сәлам, дуслар! Актаныш яшьләренең гомерләре гөрләп тора. Хәзерге вакытта без Актаныш районының Әлфия Абзалова мәдәният йортында, монда бүген Киләчәккә адым дип исемләнгән балалар фестивале үтә. Ә хәзер сез күрәсез балаларның кул эшләре, иҗат проектлары күргәзмәсен. Биредә балаларның кул эшләре, иҗат проектлары күргәзмәсе эшли. Мин булачак эшмәкәр, Мин һөнәрче, оста. Яшь техниклар һәм иҗатчылар бәйгеләрендә җиңүчеләр дә әлеге фестивальдә бүләкләнәчәк. Тәбриклибез егетләрне чын күңелдән. Уңышлар! Рәхмәт, хөрмәтле остазлар, хезмәтегезгә! Ә инде минем янымда Вәлиева Ләйлә, ул безнең Яшь эшмәкәр номинациясендә җиңү яулады, гран-при алды. Һәм инде иң зур приз ул 25 Мең булды. Ләйлә, әйт әле, нинди хисләр син хәзер тоясың? Минем хисләр инде үземнән переполнять итә дисәм дә була инде урысча гына. Шатмын бу җиңүемә. Минем җитәкчеләремә зур рәхмәт, алар миңа булыштылар. Шушы э, урынга кадәр алар мине алып бардылар. Данияр, әйт әле миңа, нинди синең хисләр хәзер бар? Минем хисләр нык әйбәт, чөнки бу 100 меңне мин уже декабрьдән бирле көтеп Тора идем, чөнки мин күпме тырыштым, күпме эшләдем һәм бу тырышлык өчен мин үзем өчен 100 мең көтеп тора идем. Дуслар, без бүген Актаныш районының Киләчәккә адым исемле фестивалендә кунак булып кайттык. Актаныш районына бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Һәм инде күп кенә һөнәр белгечләрен, һөнәрле кешеләрне күреп, мин дә инде хисләндем. Сезгә дә шулай ук күп һөнәрле булырга булуыгызны телим. Һәм инде киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Ярый, Чулпан, хәзер синнән аңлатулар көтәм. Руслан, без бит синең белән икебез мәңге алып бармаячакбыз, шулай бит? Ләкин минем безнең дуэтны онытасым килми. Соң, Чулпан, синең бит инде хәзерге көннән үк сәгать саен шалтыратып яки сообщениеләр язып, миннән ниндидер киңәшләр сорау гадәткә керде. Ул синең бетмәячәк беркайчан да. Ну, әйе, күрәсең, мин синнән гел киңәш сорыйм. Димәк, синең беркайчан ул киңәшләр запасың бетәчәк. Һәм без синең белән аз аралаша башлаячакбыз. Ә инде менә бүгенге көн безгә э, янәдән очрашып, э, күңелле мизгелләрне искә алырга менә дигән сәбәп. Менә бусы белән мин килешәм, бусына мин риза, Чулпан. Руслан да минем белән риза булыр икән. Тик, Чулпан, карале, э, бу шундый җитди бәйрәм булгачтын, аның бит традицияләре дә булырга тиеш. Әлбәттә, һәм мин барысын да уйладым. Тик әйдә инде безнең традицияләр дип без яшәр тукталышын традицияләрен бозмыйк. Башта Видеоны карыйк. Дөньяда синең белән, синең өчен яшим. Хыялларым, шатлыкларым синең белән Бәйләнгән. Яшьләр, барыгызга да кайнар сәламнәр! Хәзер инде бераз гына илһамланып алыр вакыт җитте. Ә безгә бу эштә бүген Артур ярдәм итәчәк. Артур Юмихуллин тумышы белән Пермь өлкәсеннән. Хәзерге вакытта Казан дәүләт мәдәният институтында укый. Иң зур хыялым, танылган җырчы һәм пародист булу, ди ул. Артур, син шундый танылган кешедә, Салават абыйның курсында белем аласың. Шундый шәхес белән эшләргә кыен түгелме? Бик шат Салават абыйда укын, укынганым. Әһә, хәзер татар телем. Исәнмесез. Юк, кыен түгел. Мин э, Салават абыемда укуыма мин бик шат. Укырга кергәндә дә мин бик кызыклы булды. Институтка кердем. Күзләрем ялтырый, аягым калтырый. Кердем имтихан бүлмәсенә. Салават абый болай гына карады да, болай гына карады. Бу бит Рифат Зарипов в загорелом виде ди. Мин анда шаккаттым. Мин синең белән сөйләшә башлагач уйлап утырам инде, мин әйтәм, кемгә ошагансың, Артур дим. Чынлап та Рифат Зариповны хәтерләтәсең икән син. Җырлавың да нәкъ аныкы шикелле микән? Урамнарда китеп барам үзем генә. Күреп калды бер апа мине тиз генә. Рифат килгән дип акырып җибәрде дә. Кочып алды бик нык итеп түшләренә. Ялкынлы кочакларыңда торам дерләп. Бик охшаттың син абыйга мине нишләп? Урамнарда йөрим, хәзер йөрим күзләп. Артур дип дәшергә Гөлназ миңа кирәк. Әфәрин, Артур, әфәрин. Чынлап бер дә юкка гына ошатмыйлар икән. Тавышың да һәм бөтен килешләрең дә бик ошаган. Гадәттә мин кунакларым белән ниндидер кызыклы уеннар уйныйм, шуңа күрә сиңа да уенны әзерләп куйдым инде. Сиңа биреләчәк үзеңнең җырларың, ләкин аларның асты өскә, өсте аска, уңы сулга буталып беткән кыскасы, һәм сиңа кайсы җырың икәнен белергә кирәк булачак. Син әзерме? Ышанам. Ышанып калам булырдыр. Син әзер булсаң, мин сиңа хәзер беренче җырны яңгыратам. Шулай итеп, менә шундыйрак җыр ул. Нидер хин биюләрен хәтерләтә. Нинди җыр бу? Индийский сыман. Бу мин җырлыйм. Мондый кызлар исеме бар, мондый җыр белән. Җыр исеме шикелле кызлар исеме бар. Элвин Грей репертуарыннан Дөньяда син гүзәл идең миңа. Әйе. Һәм бу Нинди җыр? Роза гөлкәем. Роза гөлкәем. Ура! Әфәрин. Чынлап Роза гөлкәем иде. Алла. Хәзер барабыз алга таба. Бу шундый тиз ритм. Бу җырны инде таныдым, таныдым. Бу минем җырым. Ничек атала дип оныттым. Хәерле кич дип атала җырым оныттым. Кораль сизәсеңме? Без шундый илһамландык синең белән хәзер. Әйе. Күбрәк булмас микән ул? Күбрәк булыр дисеңме? Әйе. Артык илһамланганчы, бәлки без бераз гына тукталып торып тапшыруны алга таба дәвам итәрбез. Нидә? Карыйбыз. Руслан, хәзер без синең белән традицияләр уйлап чыгарачакбыз. Син әзерме? Әзер. Язып бар. Чулпан, кулымда дәфтәрем дә юк бит, кая языйм инде мин аны? Инде, Руслан, күңел дәфтәренә дим. Яр, Менә яр. кара, беренче традиция. Без синең белән Макарена бии алабыз. Хәтерлисеңме, без синең белән иң беренче чыгарылышта Макарена биеп TikTok төшергән идек. Әйе, әйе. О, икенчесе әйдә болай булсын, Чулпан. Үзизоляция вакытында хәтерләсәң, без синең белән Казандагы барлык паркларда да сюжетлар төшереп чыккан идек, әйме? Менә шул паркларда йөреп, кызыклы хатирәләрне искә алырга мөмкинбез. Ой, Руслан, шулай берсендә син мине Горький паркына алып барып, тренировка үткәргән идең. Мин хәтта шул көннән соң спортны яратмый башладым. Һәм өченчесе, әйдә, Руслан, без синең белән елга бер тапкыр булса да, YouTube каналына кереп, безнең чыгарылышларны карый торган булабыз. Бусы бик әйбәт идеямы? Син күз алдына китер, без берничә елдан соң Яшьләр тукталышының тапшыруын карыйчакбыз һәм әлеге тапшыруга туры килергә мөмкинбез. Минем идея. Әйдә без киләчәктә булган Руслан белән Чулпанга сәлам җибәрәбез. Тукта, тукта, Руслан. Миндә тагын да яхшырак бер фикер бар. Тик башта видеоязмага тукталыйк. Әйдә. Бүген Әкият курчак театрында Салават күперен яратып укучы балалар җыелган. Шаян ТВ каналы да монда. Хезмәттәшләребезне котларга каналыбызның төп герое да килгән иде. Ул балалар белән бергә күңел ачты, бүләкләр таратты. Салават күпере һәм Сабантуйны укыган балалар Шаян ТВны да карап үсә икән. Шуңа безнең юлыбыз бер, максатларыбыз уртак. Моңа Шаян балалар тапшыруы алып баручысы Аяз да инанды. Улым Хәйдәр әле кечкенә, безгә әле яшь ярым гына. Шулай булса да, без Шаян ТВ каналында карыйбыз. Менә Салават күпере журналы белән дә танышып барырга тырышабыз, шундый кызыклы саннары белән. Без бик канәгать, бик рәхмәтлебез. Алга таба да сезгә Салават күперенә, Шаян ТВ телеканалына, әлбәттә, бик зур рәхмәтебезне белдерәбез һәм зурдан-зур уңышлар телибез. Салават күперендә күңелле әлифба һәм Салаватик алкаларым һәм Шаян ТВда мультфильмлар карыйм. Чыннан да, Салават күперен хәзер укырга гына түгел, карарга да мөмкин. YouTube каналыннан. 2020 елдан Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Татмедиа Junior яшь Татмедиа проекты тормышка ашырыла. Ә, менә без бер ел буе аларны эшлибез, чыгарабыз һәм һәр татар баласы бүгенге көндә инде әлбәттә салаватикларны белә. Алар бергәләп атна саен балаларга тәкъдим итәләр җырларга, биергә. Салаватикларның дәртле, күңелле җырлары тамашачыларны битараф калдырмады, кечкенәләр кушылып биеде дә әле. Быел безнең ният 16 җырны яздыру. Ә ул җырлар 100дән артык ала. Безнең татар халкыннан да, татар милли музыка байлыгыннан да зур байлык юк. Салаватикта төп максат балаларны моңлы һәм шаян җырлар аркылы тәрбияләү булса, Күңелле әлифба проекты татар әлифбасын өйрәтә. Аның төп геройлары Алмаз абый Гәрәев һәм кызы Зөбәйдә кичәне дә бик кызык итеп алып барды. Ә син аннан Татмедианың YouTube проектларын карап барасыңмы? Бөтенесен дә. Бөтенесен дә. Ә кемнәр әлегә әлифбаны белү түгел тәпи дә йөрми, алар өчен бәби сүз һәм беләсем килә сәхифәләре бар. Һәм яшь Татмедианың мондый проектлары бер дистәдән тула. Барысы да саф татар телен. Чарага килгән Марат Әхмәтов күргәннәреннән канәгать калуын әйтте. Менә безнең бүгенге кебек җанын-тәнен биреп эшли торган, әйтик, Салават күперенә бүгенге очракта, Шаян ТВ, бик күп газета-журналларыбыз һәм балалар өчен иҗат иттергән бик күп тапшырулар аша без шуны көн саен сеңдерә барсак, әлбәттә инде, беренче чиратта әти-әнинең күңелендә, бала үзендә һәм баласында татар Рухы булсын әле һәм үссен әле дигән шундый ният белән яшәсәк, безнең телебезнең дә, республикабызның да, әлбәттә, киләчәге бик зур. Әти-әниләр белән берлектә газета-журналлар һәм тапшырулар аша балаларга көн саен татар рухын сеңдерә барсак, телебезнең һәм республикабызның киләчәге бик зур, диде Марат Әхмәтов. Чыннан да, татар телен саклаучылар, аны алга этәрүчеләр бар икән, Димәк, милләтебезнең дә киләчәге зур. Ә, е, нишләргә исәп инде, Чулпан? Руслан, без әлеге чыгарылышны берничә елдан соң карыйбыз идек бит инде. Гадәттә кешеләр киләчәккә хат яза. Әйдә, бәлки без синең белән хәзер әйтәсе килгән сүзләрне әйтеп калдырырбыз. О, әйдә. Башла. Башлыйм. Сәлам, Чулпан һәм Руслан. Сезгә хәзерге вакыттан күп иттереп сәлам. Һәм Руслан, сиңа әйтәсем килә. Чулпан сине инде арытып бетергәндер инде, паркларда йөртеп, макареналар биетеп, тик син бер дә борчылма, сабыр бул, ул кешегә кайчан да булса акыл керәчәк. Ә Чулпан, син әлеге видеоязманы карасаң, син Русланны туңдырма белән сыйларга тиешсең, шул элек булган дуслык өчен. Һәм дә инде Руслан сине элек бизәнеп торганыңны бик озак көтеп тора, шуның өчен генә булса да. Руслан, менә синең хәзер киләчәккә хат калдырырга шундый яхшы мөмкинлегең бар иде, ә син һаман да шаяртасың. Руслан, ну, ярар, хәзер минем чират. Чулпан, сәлам. Ә, синдер хәзерге вакытта укуны бетереп, чит дүрт тел беләсеңдер. Ә, бәлки, даими спорт белән шөгыльләнә башлагансыңдыр. Күп дуслар тапкансыңдыр һәм күп-күп сәяхәт иткәнсеңдер. Әле Чулпан, синең сәяхәтләр алда әле. Сәяхәт дигәннән, әле күптән түгел Наилә белән Зөлфия Санкт-Петербургка барып сәяхәттә булып кайттылар һәм бик кызыклы видеоязма әзерләделәр. Әйдә, без аны карыйк һәм үзебез дә шунда булган шикелле булырбыз. Сәлам, дуслар! Мин Зөлфия. Мин Наилә. Һәм без бүген безнең илебезнең төньяк башкаласына кечкенә генә сәяхәткә чыгабыз. Без очабыз. Сау бул, Казан! Менә без Питерга килеп төштек. Ул безне шундый кояш белән каршы алды. Ә нәрсә безне монда көтә, сез алда белерсез. Әйе, ялларны без Питерда уздырдык. Ләкин монда ял итеп кенә калмадык, ә сезнең өчен күпләгән кызыклы урыннар әзерләдек. Хәтта читтә яшәүче милләттәшләребез белән дә танышырга өлгердек. Сүзне әйдәгез Наиләгә бирик. Ә хәзер инде без Питер буйлары оешмасы белән танышырга булдык. Монда безнең мөлаем кызлар утыралар. Алар инде Петербургта яшьләр, татарлар, безнеңчә. Менә шулай матур итеп киенгәннәр. Кызлар, сөйләп китегез әле үзенең, үзегезнең оешмагыз турында. Безнең Питер буйлары дигән оешмасының башкаручы кешесе ул Кучашев Рөстәм Абдуллович иде. Хәзер без аның эшен дәвам итәбез. Ул шушы шушы максатлар куйган иде. Бөтен татарларны берләштерергә, таныштырырга, алар бергә булсыннар дип, шушы Питер буйлары барлыкка килде. Соңрак Файда дигән музей ачылды. Хәзер инде ансамбль дә бар. Без шушы ансамбльдә катнашабыз. Айгөл мин һәм Гүзәл. Әйе. Э, кызлар, менә сез э, шул ансамбльдә нинди җырлар җырласызмы, биисезме, нишлисез менә, нинди аның эшләр алып бара? Әйе, бездә бер кыз бар иде, ул композитор иде. Ул җырлар яза иде. Лиана Юсупова. Лиана Юсупова, әйе, ул Зәйнәп Зәйнәпкә язган иде. Зәйнәп Фәрхетдинова язган җырны башкарабыз. Утырмагыз кайгырып, әйе, без анда хәзер Авыл көйләрен. Авыл көйләре, шәл бәйләдем, төрле-төрле җырлар инде туган якында хәзер без җырлыйбыз инде. Туган якка тарта инде безне. Менә ничек сагынмыйсызмы? Сез менә хәзер э, Петербургта э, нәрсә белән шөгыльләнәсез? Мин эшлим, мәсәлән, укытучы булып башлангыч сыйныфларда. Гүзәл тәрбияче булып эшли. Сагынабыз, конечно. Әйе, без якшәмбе көне Атна саен шушы музейда очрашабыз, анда гел татарча сөйләшәбез һәм репетицияләрне үткәрәбез. Менә шуңа күрә сез татар телегезне саклыйсыз, менә шулаймы? Бу бик сөендерә. Йөрәкләрдә сабый чагымнан. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйк, Уйнатыйк авыл көйләрен. Мин бит онытмадым, шулкадәр яратам, Һаман да сагынам авыл көйләрен. Менә шулай күңелле итеп безнең милләттәшләребез Санкт-Петербургта яши. Кызлардан Казанга сәлам! Хәзер инде безнең маҗараларга әйләнеп кайтыйк. Санкт-Петербург күпләр өчен ул Эрмитаж, башка музейлар, соборлар. Әйе, әйе, без дә аларга бардык, күрдек һәм аларга гаҗәпләндек. Ләкин бүген сезгә Санкт-Петербургның башка урыннарын күрсәтәсебез килә. Ә бүген без Бөек Петрның ботаника бакчасына килдек. Монда безнең кызыклы күргәзмә бара. Хәзер сезнең белән бергә аны карап китәбез. Әлеге бакча 1823 елда академия составыннан чыгарыла һәм аерым император бакчасы исемен ала. 100 ел узганчы утызлап оранжерея эчендә 14 меңгә якын коллекция санала. Хәзерге вакытта бу сан үзгәрмәгән диярлек, 13 мең. Әлеге оранжереяда бик кечкенә үсемлекләрдән алып, бик зур пальмаларга кадәр бар. Яңгырлы Питерда үзеңне җылы якта итеп хис итәр өчен менә дигән урын. Питерның дан тоткан тагын бер объекты ул, әлбәттә, метрополитен. Ул дөньядагы иң тирәннәрнең берсе булып санала. Һәр станция үзе бер музей сыман. Сыннар, тарихи объектлар, фрескалар. Бу матурлыкны күрү, ягъни метрода бару 60 сум. Шимбә киче Питер яшьләренең базарда үтә, ә үзләренең телендә әйткәндә ул гараж сейл. Ялгышмасам, шундый яшьләрчә базар һәм монда киемнәр, аксессуарлар барысын да алырга гына түгел, ә Үзеңдә хәтта макияж ясап карарга да була. Э, миндә бүген шуны исбатлыйбыз. Киттек. Әлеге вакыйга һәр шимбә саен уза диярлек. Урыны Севкабель, ягъни Төньяк кабель заводы порты. Ул Васильево утравында урнашкан. Элегрәк ул яклар сәнәгать белән дан тоткан булса, хәзер ул яшьләрнең иң яраткан урыннарының берсе. Без гараж сейлда йөргән вакытта урамда кар яуган, боз яуган һәм суыткан. Ләкин шул ук арада монда инде кояш та чыга. Питерда менә шулай һава торышы тиз үзгәрә, ләкин бу матур кичне ул боза алмый. Ә алга таба, юк-юк, алдагы атналарда дәвам итәрбез. Питерда күрсәтәсебез килгән урыннар әле бик күп. Чулпан, сиңа да яхшы идеялар килә икән. Менә бүгенге көнне безнең көн иттереп билгеләү миңа бик тә ошады. Һәм? Һәм нәрсә? Соң бүгеннән үк үткәрә башларга кирәк бит инде ул көнне. Син нәрсә хәзер мине паркка алып чыгып китмәкчемени? Угу, нәкъ шулай. Дуслар, бүгенге без сезнең белән саубуллашабыз, чөнки хәзер Русланның паркка чыгып Макарена биисе бар. Сиңа яхшы фикер килә дип әйтүем ялгыш булды бугай. Дуслар, киләсе очрашуларга кадәр. Хуш, хуш. Киттек. Киттек. Булдырабыз.